Хәерле кич, кадерле дуслар. Бүген яшьлек тавышының чиратагы чаралышы. Бу тапшыруда безнең резидентларыбыз хакында яңа мәгълүматлар тупладык. Аларның барысын сезгә мин Мөнир Рахмаев җиткерермен. Бүгенге тапшыруның темасы уеннар. Яшь башкаручылар балачакта нинди уеннар уйнарга яратканнар. Бәлки, аларның кайберәүләре әле дә уеннар белән кызыксыналардыр. Башлап җибәрәбез. Кызганычка каршы, бу клип белән дә саблашырга вакыт килеп җитте. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле әлеге клип безнең хит-парадта соңгы тапкыр чыгыш ясый. Белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана кукканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана кукканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Рафил Җалалиев күп сүзле булмады. Без малайлар белән шул урамда уйныйдык инде, диде. Ә Эльмира балачак хатирәләрендә шунда. Мин киндер-сюрприз уенчыкларын җыя идем. Курчакларым да бик күп иде. Җырлый торган курчагым әле дә бар. Бүгенге көнгә килгәндә Эльмира әле дә уйный фортепианода. Рафил һәм Эльмира сезнең тавышларыгызны көтеп кала. Da yeşil alma, niga üzüdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin. Kullarını da sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. Sen üzünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, pışadıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, pışadıma, kilip düşersin eli. Kollarını da olsun olma, bit ışılarını ollanğan, bit ışığındağı olsuluk düşe olsu olmadan. Kollarını da kızıl olma, bit ışıların kızargan, kızarganın, uyalganın, yaratan min kızlarının. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşadıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşadıma, kilip düşersin eli. Oh, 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 oh. Kollarını da yeşil alma, niga üzüdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin. Kollarını da sarı alma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşadıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma,
Kuşağıma kilip düşersin eli Uçlarıma kuşağıma kilip düşersin eli Kilip düşersin eli Alisa Samatov nəniş yağında qurşaqlar bilən oynarğa yaratqan. Ул 8 yaşından muzikal məktəbdə fortepiano klassında oxuğan. Vaqti bik az bolğan. Fortepianoda oynarğa öyrənib günlərim ütə idi. Qalğan balalar oynay, əmin үйdə oturam, deyib yılağanımını xatırlayım. Deyib ortaqlaşdı Alisa. Хәзер бер дә үкенми. Дуслар, туганнар кунакка килсә, аларга фортепианода уйный һәм җырлый. Алисәгә тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 012 кодын язып җибәрегез. Айдар Сәрвәров балашактан ук интеллектуаль уйыннар яраткан. Мәсәлән, Крестики нолики, шашки, шахматы. Вакытлыча компьютер уйыннары белән дә мавыккан булган. Әмма бу мавыгы тиз арада үткән. Әле дә кайчакта уйнап алам.
күбесенчә вакыт үткәрергә өчен юлда уйныйм, дип сөйләде безнең Айдар. Безнең резидент өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 013 кодын язып җибәрегез. Sayın minem күңелем синең янга ашкына синсез бәгырем яши алмам кебек миңа тоела сине турында уйлыйм сине турында җырлыйм сиңа багышлап хатırlar yazamın senin turunda uyulayım senin turunda yürüyeyim sana bağışlar hатırlar Sensin uylarımı da sin gene Seni uylap yoksunam min Seni nişek kürürge Senin turunda uylayım Senin turunda yürüyüm Sana bağışlar vaktılar yazamın Senin turunda uyulayım, senin turunda yürüyeyim Sana bağışlar, hатırlar yazamın Belki kabat uçraşırız Senin bilen şiberim Sensiz yaşav tügün Anla şunu güzelim Senin turunda uyulayım Senin turunda yürüyeyim Sana bağışlar hатırlar yazamın Senin turunda uyulayım Senin turunda yürüyeyim Sana bağışlar hатırlar yazamın
Илнар Кыдусовның да балачагы уйнарга бик бай булган. Хәзер вакыт булганда, улларым белән футбол уйныйбыз, дип сөйләде Илнар. Уллары белән уйнаудан башка җырлыйды. Әтиле уллы җырчыларыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 010 кодын язып җибәрегез. Erken тұрып тышқа шықсам, сандуғаштар уяна, уяна да сайрый башлый, шунда булам дивана. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашына, куашының тишегенің ішіне. Бұлын яда рәхәт яшик, жырлашып бейіп кенә, сайрашып көліп кенә. Сандуғашының балалары ири қамышлық ділеп, үзәк сандуғаш, мен сағынғанда сайрап. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашына, қуашының тишегенің ішіне. Бұ дүнияда рахат яшик, жырлашып бейіп кенә, сайрашып көліп кенә. Сандуғашылар басып сайрый, қалған беләкләріме, киқым сайра бұлсын дауа, янған йөрәкләріме. Киқым сайра бұлсын дауа, янған йөрәкләріме. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашының, қуашының тишегенің ішіне. Бұ дүнияда яшик, жырлашып бейіп кенә, сайрашып көліп кенә. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашына, куашының тишегенің ішіне. Бұ дүнияда рахат яшик, жырлашып бейіп кенә, сайрашып бейіп кенә. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашына, куашының тишегенің ішіне. Бұ дүнияда рахат яшик, жырлашып бейіп кенә, сайрашып көліп кенә. Лариса Басыйрова балачакта шук кыз булган. Шуңа күрә малайлар белән бер рәттән Кашышлыда, Казаки-Разбойникида, Чабышлыда уйнаган. Хәзер балалары белән дачага барганда волейбол, бадминтон кебек уеннар уйный. Ә менә компьютер уеннарын күңеле сөйми. Лариса өчен тавыш бирәбез дисәгез, 1320 номерына тавыш 014 кодын язып җибәрегез.
dip yaşayım durmuşumda sen dip yaşayım hayalda Xuday bergan nasib yarım sen ahdin yo'q jihonda Tongda balqigan quyoshday tik seningina ko'nglida Yossin edi bag'rigayim sen deb yashau g'umurga Sen dipkina yaşaularını dilim şunu sinada dilim şunu sinada Зөһрә Насипова авылда үскән бала буларак саф һавада уйнаган уеннарны ярата. Компьютер уеннарын бер кайчан да уйнамаган. Бер туган көнемә Tetris бүләк иткәннәрен хәтерлим. Шуның белән үз заманында бик мавыккан идем, дип сөйләде Зөһрә. Зөһрәнең «Сулама кил инде» җырына тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 009 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Ak şişe katkaş balan Kümülge şikilge yalan Ak şişe katkaş balan Kümülge şikilge yalan Yeşirek yeştime izken jiller Mine siganim kile dese Yeşirek yeştime izken jiller Mine siganim kile dese Kilirkem kilini de Kilirkem kilini de Kilirkem kilini de Yılmayıp dilinde sağındım bağrım seni Kilirkem kilini de Yılmayıp dilinde sağındım bağrım seni Alıp ilmin atağın Sandıgaş tavuşların Alıp ilmin atağın Sandıgaş tavuşların Mehabetinin safının jilerge koysun Alıp ilmin atağın Mehabetinin safının jilerge koysun Alıp ilmin atağın Kilirkem kilini de Kilirkem kilini de Kilirkem kilini de Yılmayıp kilinde sağındım bağrım seni Kilirkem kilini de Yılmayıp kilinde sağındım bağrım seni
Koyup gelindi sağındım bağırım seni Sağındım bağırım seni Marina Karpovның бик күңелле балачагы булган. Без төзелештә качышлы уйный идек. Ничек исән калганбыз икән, әле дә аптырыйм, дип килде ул. Бүгенге көнгә килгәндә гаиләсе белән Xbox приставкасы белән мавыгалар. Достары белән җыелышып, рәхәтләнеп көлә-көлә вакыт үткәрәләр алар. Маринаның канатлы сөю клибы өчен 1320 номерына тавыш дип башлап 011 кодын язып җибәрегез. Süyümlü Eğmişe valla olmayayım Bәхетнің ал сұлтанларын Қойынымда қаршылıyım Ол мені қойнар құшаққа Назларыны бөлек İçir yüzünің бір жылысын Қойынымда қоям бір Сине, сине, сине гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сине, сине, сине гіне Яқын көре жүрегім Barlıqны жиғанда неге әлік білмәдім Жырлар жырлайым қанатланып Шын мәхәббәт турында Қошылып сайрай қышыларда Бізінің барыр юлларда Ол мені қойнар құшаққа Назларыны бөлеп Ичір yüzінің бір жылысын Қойынымда қоям деп Сине, сине, сине гіне Яқын көре жүрегім Barlıqны жиғанда неге әлік білмәдім Сине, сине, сине гіне яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда неге әлік білмәдім Утылар шәшіп янған жүрек Ялқынларын жуймасын Ғашық болған жүрек сені Яратудан қимасын Сине, сине, сине гіне яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда неге әлік білмәдім Сине, сине, сине гіне яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда неге әлік білмәдім Сине, сине, сине гіне яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда неге әлік білмәдім Сине, сине, сине гіне яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда неге әлік білмәдім Миләүшә Хузина Яршаллы кызы 7 яшеннән җырлый, музыкаль мәктәп тәмамлап, әлеге вакытта Әлмәттә музыка көллиятендә белем ала. Нәни чагында качышлы уйнарга бик яраткан. Хәзер уеннар уйнарга вакытым юк, диде Миләүшә. Егетләр, сезгә әйтеп үтәм, бу кызның йөрәк түрәле буш. Миләүшә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 015 кодын язып җибәрегез. Сусалларны басар өчен төшәм шишмә буена битләремне чылатамын салкын шишмә суына Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән
Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken Dağ taşlarının arasından ulu zene yol taba Tireyakны yem getirip şiltirip şişme ağa Koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken Şişme suyu canğa şifa Şişme suyu saf gümüş Küp şiberler arasında Bar bit ul bizge diye Koy şişmenin şişmekeynin Suları salkın iken Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken Koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken Динар Гумилевскаяның беренче башкарган җыры «Әнкәмнең дугалары». Бу җырны ул 6 яшендә җырлаган. Шуннан бирле җыр моңга гашыйк булып яши. Әйтеп үтәргә кирәк, бәгырьләрем җырын Динара әти-әнисенең инҗе туена бүләк итеп үзе язган. Уйнарга килгәндә, бәләкәй чакта малайлар белән футбол уйнарга яраткан. Ә менә компьютер уеннарын бөтенләй яратмый. Ул уйнарга вакыт әрәм иткәнче чит телләр яки берәр һөнәр өйрәнергә мөмкин, диде Динара. Резидентыбыз өчен 1320 номерына тавыш 016 кодын җибәреп тавыш биреп була. Туган йортым әткәй, исәнмесез. Менә тагын җыелыштык, ни хәлдәсез? Әби бабай дип йөгерә, анык чыгылар. Бездә әле һаман сезгә нәни кызлар. Сезнең өчен дуга кыламын көн сайын. Сәламәтлек кенә бирче дип Ходаем. Дөньяда юк сездән кадерле мөгаен. Ешрак күрешеп торырга табык җаен. Бик тәрәхәт тыныч янда сез булганда, шуңа мөһим балаларга ата-ана. Бер кайчан да сүнмәс булган йолдызлардай, мәңге яшәсәгез иде
bir şey deyip Hudayım dünyada yok sizden kadirli muğayım yaşırak güreşip dururga tabık joyım Sizning yürekine şulay merhametli Жылы qarашığız her şak məhabətli Turmuşığız matur bulsun hem bəxtli Bəgərlərim dizgili sizge min rəhmətli Kılamın günü sayın Selametle güne bir şey deyip Hudayım dünyada yok sizden kadirli muğayım yaşırak güreşip dururga tabık joyın dünyada yaşırak güreşip dururga tabık joyın tabık joyın Dostlar, sizning ig'tiboringizga yangi klip taqdim etamiz. Tovushlarınızı bilirge unutmayınız. Beyrem kile bizning ilerge Yana şatlık bəxt alıp gelsin Atlık dostlar yana urlerge Beyrem kile bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şapkaları Şınğa aşsın bizning dilekler Jim kile şırşı dağı utları Көңелләрдә мұғжиза көтте Дос туғаннар, жиылғаннар бірге Көптен көткен яңа ел җитте Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шапкалары Шынга ашсын безнең теләкләр Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шапкалары Шынга ашсын безнең теләкләр Atar tağınan tuvar yükteller Dellur bakallarını küterikte
Шын көңілден тілек-тіләкләр. Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Шынга ашсын безнең теләкләр. Бүгінгі тапшыру ақырына якынлашты. Дуслар, яраткан башкаручыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Сезнең ярдәмегез аларга бик кирәк. Мин Мөнир Рахмаев сезгә уңышлар телим һәм сау булашам сезнең белән. Пока-пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.